Хәзер спорт яңалыклары. 8-10 март көннәрендә Саба Арена спорт комплексында РСФСРның ат казанган урманчысы, Октябрь революциясе, Почет билгесе орденнары кавалеры Нургали Миннаханов истәлегенә өстәл теннисы буенча халыкара ярышлар һәм республика 22-нче ачык шәхси команда беренчелеге ярышлары булып узды. Төрле төбәкләрдән, илләрдән килгән 2 спортчыны теннис уенына мәхәббәт һәм дуслык берләштерде. Саба Арена спорт комплексында 8 март көнне өстәл теннисы буенча халыкара ярышны ачу тантанасы булды. Ярышларга Татарстан Республикасының район һәм шәһәрләреннән, Россия төбәкләреннән, Кытай, Белоруссия, Таҗикстаннан 250-дән артык теннисчы килгән иде. Турнирны ачу тантанасында спортчыларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннаханов сәламләде. Ул мондый зур ярышларның Татарстанда үткәрелүе зур дәрәҗә дип белдерде. Аннары ул спортның өстәл теннисында уңышларга ирешкән райондашларыбызны бүләкләде. Теннисчы кызыбыз Лейсан Зарипова Россиянең спорт мастеры дәрәҗәсенә лаек булды. Лейсан төрле илләрдә, төрле төбәкләрдә үткән ярышларда катнаша һәм һәр вакыт җиңүләр яулый. Өстәл теннисы буенча тренер Фарход Исмаилов Россия Федерациясының спорт судьясы дәрәҗәсен алды. Ул Татарстан Республикасының ат казанган физик культура хезмәткәре. Ул районда теннис уены шул исәптән аның адаптив түрі үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Сегодня уже с гордостью могу сказать, что Татарстан, как всегда, пилотный. И насколько уже мы гордо можем сказать об этом, мы подняли адаптивный спорт еще тоже. Плюс типичных спортсменов. Если говорить о истории турнира, 2009 год, конечно же, еще не вот этот шедевр, который сегодня объединил Республику Беларусь с нами, Республику Таджикистан, Китайская Народная Республика сегодня присутствует. Это большое достижение. Я помню, в 2009 году мы в Ледовом дворце проводили этот турнир. Это был 6-й мемориал Нургали Миннахановича Миннаханова. И сегодня я могу с гордостью сказать, что развитие идет настольного тенниса. Мы можем объединить. Вот сегодня, не ошибиться бы, 23 региона Российской Федерации участвуют. Самые сильнейшие мы смогли объединить уже сильнейших топовых игроков Российской Федерации. Ярышларның ачылышы язның беренче гүзәл бәйрәме 8 март халыкара хатын-кызлар көненә туры килде. Бәйрәм белән котлап спортчы хатын-кызларга ләлә чәчәкләреннән букет тапшырылды. Аннары кызу уеннар башланып китте. Ярышларның баш хөкемдары халыкара категориялы судья Александр Александров турнирның дәрәҗәсе елдан-ел артуын билгеләп үтте. Происходить будет, как происходит уже несколько лет, то есть это у нас не новое ничего, то есть мы проводим турнир сильнейших спортсменов России, а в этом году он называется уже международный, так как там приехали команды из Белоруссии, Таджикистана и Китая. Вот. А турнир среди сельских районов, который так назывался раньше, приобрел статус просто общереспубликанского, где соревнуются уже спортсмены и городов республики, и районов республики. То есть мы их между собой разделяем, то есть у них есть раздельные соревнования, но потом мы еще и выявим, кто будет в общем самый сильный у них, в том числе. Состав участников очень-очень сильный, то есть я могу сказать, что у нас через неделю начнется чемпионат России в Санкт-Петербурге. Вот. И здесь, можно сказать, особенно у женщин, небольшая репетиция этих соревнований. Достаточно сказать, что первые 5 сильнейших спортсменок России все здесь. Там из десятки первые 7 человек. Вот. У мужчин может быть чуть-чуть поменьше представительства, если сравнивать с женщинами, но в то же время действующий чемпион России здесь находится. То есть, у женщин я вам сказал, что все сильнейшие, в том числе и чемпионка России здесь тоже. Но вот у мужчин тоже есть и чемпион России, и в том числе 3 спортсмена из первой десятки России. Я могу сказать, что такого представительства на обычных турнирах, то есть если это не национальный чемпионат, практически нигде нету в нашей стране. Звание мастер спорта здесь получить можно, но с таким уровнем спортсменов, то есть не мастера спорта, не дойдут до тех мест, которые дают право на мастер спорта. Просто здесь настолько высокий уровень, что как бы выполнить это не получится. А призы очень-очень достойные, то есть денежные призы, там 1 миллион призовой фонд, это который дает Сабинский район,
И еще, насколько я знаю, 500 000 добавляет Федерация настольного тенниса России в этот же призовой фонд. Спортчыларга матур уен күрсәтү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган иде. Турнирга шын спорт сталары килү анан дәрәҗәсен бик нык күтәрә. Екатеринбургтан Маша Степанова 12 яшьтән теннис белән шөгыльләнеп, спорт мастеры дәрәҗәсенә күтәрелгән. Мәскәүдән Никита Машков әлеге турнирда икенче тапкыр катнаша. Второй раз. Зал очень большой и хороший. Пока все нравится. Поселили тоже неплохо. Только был на подъеме, пока еще плохо играл. Но в этом году надеюсь на хороший результат. Да, я чемпион Европы в 2019 году в команде. И во многих международных турнирах участвовал. В протурах. В том числе вот, на Кубке Захарова играл. Здесь играл. Здесь первый раз вроде проводит международный турнир. Белоруссия спортчысы Ульяна Мишанская ил җыелма командасы әгъзасы. 12 ел теннис белән шөгыльләнә һәм теннис ул минем бөтен тормышым ди. По приезду нас душевно встретили, организация хорошая, условия хорошие, все нравится. Настольный теннис достаточно хорошо развит в Республике Беларусь, наверное, популярнее хоккей, но настольный теннис тоже имеет значимую роль у нас. Чемпионка Республики Беларусь до 21 года, до 19 лет и чемпионка Республики Беларусь в парном разряде. Традицияга кергән турнирны ябу тантанасында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Россия президенты ярдәмчесе, Россия Олимпия комитетының беренче вице-президенты Игорь Левитин катнаштылар. Хатын-кызлар арасында парлы разрядта Мария Тайлакова, Арина Слаутина, ир-егетләр арасында Василий Лакеев, Тарас Мерзликин җиңү яулады. Катнаш разрядта Саиди Исмаилов, Елена Абаимова беренчелеккә чыкты. Саиди шулай ук ир-егетләр арасында ялгыз уенда да җиңү яулады. Хатын-кызлар арасында Мария Тайлакова җиңүче булып танылды. Авыл районнары теннисчылары арасында беренчелек саба спортчыларына, шәһәрләр категориясендә баулылыларга бирелде.